Андрей Яранцев белән хушлашырга йөзләгән кеше килгән. Дәүхит Хәмәдишин аның әти-әнисе һәм якыннарының кайгысын республика президенты исеменнән уртаклашты. Примите слова соболезнования от нашего президента. Безнең президент, министрлар кабинеты Татарстан Дәүләт Советы исеменнән кайгыгызны уртаклашабыз. Аның батырлыгын һәм фидакарьлыгын җиткерер өчен сүзләр таба алмыйм. Ул чын батыр солдат иде. Он был настоящим солдатом. Андрей Яранцевның бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан, аның хикәяләрен тыңлап, оныгы тормышын хәрби хезмәт белән бәйли. Дагыстан һәм Чечнядагы операциядә катнаша, Югославиядә, Сириядә була. Его стезей явилось служение Отечеству. Андрей үз гомерен ватанга хезмәт итүгә багышлады. Ул илебезнең төрле җирләрендә хәрби хезмәт юлы үткән. Кайда гына булмасын, үзен чын батыр итеп күрсәткән. 2014 елда Андрей Яранцев Луганск Халык Республикасына китә. Февральдә махсус хәрби операциядә катнаша. 98 елда 13 ноябрендә бергә киттек армияга. 99 елда 3 август көнне кирдек Дагестанга, вторая чеченская компания башланды инде безнең. Он сапер. Бір подразделение, он даже инструктором был для остальных, для подражания. Он такой шундай малай. Андрей Яранцев мәктәптә үк көчле рухы һәм гаделлек яратуы белән аерылып торган. Геройны озатырга килгән дуслары аны шундай итеп тасвирлый. Было очень обостренное чувство справедливости. Ул һәр вакыт дөрестлек яратты. Җәен кайткан иде, июль айында күрештек. Андагы вакыйгаларга битараф түгел иде ул. В садик ходили, в школу ходили вместе. Действительно, человек таким с обостренным. Бергә балалар бакчасына мәктәпкә йөрдек. Бик яхшы, гадел һәм лаеклы кеше иде. Андрей Яранцев фидакар хезмәте өчен Жуков исемендәге батырлык өчен һәм башка медальләр белән бүләкләнгән була. Кече сержантны хәрбиләрчә Туган шәһәрендә җирләделәр. Яршаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.